Эфирда сезнең хатлардан төзелгән чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы. Кадерле редакция дип башланып китә бүгенге котлау хаты. 16 июльдә кадерле әниебез, сөекле нәнәебез Бибинур Авзалетдин кызы Сөләймановага 85 яшь тула. Тормышның ачысын төшесен гаять күп татыган кадерле кешебезнең шундый зур юбилейна исән-имин килеп җитүенә без аның балалары, оныклары сөенеп бетә алмыйбыз. Әниебез 1932 елның 16 июлендә Ямле Агыйдел ярына урнашкан Яңа Аю авылында якты дөньяга килә. Ләкин аңа балачак рәхәтен узак татырга туры килми. 1935 елда әти-әниләре бер-бер артлы вафат булып, 4 бала ятим торып кала. Гаиләдә иң кечесе булган әниебезгә бу вакытта нибары 3 яшь була. Өстәвенә бөек ватан сугышы башланып китә. Ятимнәрнең тормышы аеруча авырлаша. Араларында бердән-бер ир бала булган Мисбахетдин агалары фронтка алынгач, кызлар үзләре генә торып кала. Әле буыннары да ныгып бетмәгән апалары Фәхри Камал белән Сәйданур колхоз эшеннән кайтып керми. Чөнки эшкә чыккан кешегә кашыклап булса да он бирәләр. Әнә шул кашыклы он бакча утыртып бәрәңге үстерү, төрле үләннәр җан асрарга, үлемнән калырга ярдәм иткәндер инде аларга. Сугыш бетеп 1947 елда агалары исән килеш әйләнеп кайткач, тормыш акрынлап җайга салына башлый. Әмма иң үкенечлесе, кызлар кием юклыктан мәктәпкә йөри алмый. Ә бит әниебез бик моңлы тавышлы була. Аңа авыл советы рәисе артистлыкка укырга китәргә тәкъдим итә. Ләкин тиешле белемгә ия булмаган ятим кыз каядыр шәһәргә барып укуны күз алдына да китерә алмый. Ул моңлы җырларын гомере буе якыннарына гына бүләк итеп яшәде. Аны белгәннәр Агыйдел сандугачы дип атыйлар иде. Әле дә ул тездән түбән озын чәчен матур итеп үреп, моңлы итеп җырлап җибәрә.
Олар Юлдаш авылы егете әтиебез Назим Хәлил улы Сөлейманов белән гаилә корып, безгә 5 кызга гомер бирделәр. Тик әтиебез генә бакыйлыкка иртәрәк күчте. Шунысы шатлыклы, без беребез дә аларның йөзенә кызыллык китермәдек. Һәр кайсыбыз теләгән һөнәребезне сайлап, гаилә курдык, балалар үстердек. Хәзер әниебезнең 7 оныгы, 6 оныкашы бар. Ул бүген бик тә бәхетле картлыгын кичерә. Әниебез изге ана булу белән бергә эшчән хатын кызда була. Гомерен фидакар хезмәттә уздыра. Узак еллар район типографиясында техник хезмәткәр булып эшли. Биредә исә элекке елларда эш җиңелдән түгел иде. Цехларны заманында утын ягып җылытырга да туры килә аңа. Аннары эш урыннарын үз вакытында җыештырып, эшчеләргә тиешле шартлар тудыру, яхшы хезмәт кәйфе булдыру аның тынгысыз хезмәтенә бәйләнгән була. Өстәвенә аларга төннәре буе гәзит санарга да туры килә. Кечкенә хезмәт хакы түләнүгә карамастан, әниебез йөкләтелгән эшне бик җаваплы карый. Пенсияга чыккач та, өлкән яшьтә булуына карамастан, актив тормыш белән яши. Ел сайын район үзәгендә уздырылган чәчәкләр бәйрәмендә катнашып, берничә тапкыр дипломнар белән бүләкләнде. Илеш мәгълүмат үзәге коллективы белән бергәләп, үзенчәннәр смотрында чыгыш ясап, лауреат исеменә дә лаек булды. Кадерле әниебез, нәнәебез, киләчәктә дә шулай көләч йөзле, изге күңелле булып кал. Алга табада Ходай биргән гомереңне шатлыкта, куанычта, бәхеттә уздырырга язсын сиңа. Туган көнең юбилеең белән чын күңелдән сине котлыйбыз. Сәламәтлек, шатлык, куанычлар, күңел тынычлыгы телибез. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз. Безнең өчен һәр чак кирәк син. Иң изге теләкләр белән Яңавылда яшәүче кызың Тәнзилә, аның кызлары Светлана, Гүзәл, кияүләре Олег, Андрей, оныклары Юлия, Карина, Камилла. Югары Яркәдә яшәүче кызың Газизә, аның улы Рудольф, килене Роза, оныгы Рада. Дүртөйле шәһәреннән кызың Газимә, кияүең Салават, аларның кызы Алсу, аның тормыш иптәше Майл, кызлары Резида. Яңавылда яшәүче төпчек кызың Элиза, кияүең Фәварис, аларның балалары Эмма һәм Наил, кияүләре Евгений, оныклары Жасмин. Хөрмәтле юбилярыбыз, якыннарыгыз сез яраткан җырны тапшыруыбызны сораганнар. Кабул итеп алыгыз. Тормыш кочагында, икәү яшь чагында, бер-беребезне үзлеп сөйгәндә, алтын көз көнендә, басу киңлегендә, утыртып без яп-яш имәннәр. Алтын көз көнендә, басу киңлегендә, утыртып без яп-яш имәннәр. Безнең гомер белән ярышып үсә имән, ямь-яшелгә күмеп җирләрне. Без утырткан өчен, биреп яшьлек көчен, җиңәр алар коры җилләрне. Яшьлек көчен, җиңәр алар коры җилләрне.
Arzu yıllar üte, yaktı yazılar jite, şul alanıma ikev tiler biz. Gümür matur üte, urman şaula bize, yaşlık devam ite diyer biz. Gümür matur üte, urman şaula bize, yaşlık devam ite diyer biz. Yaşlık devam ite diyer biz. Hürmetli юбилярыбыз Бибинур Авзалеттин кызы Сüleymanова. Якыннарыгызның изге теләкләренә без дә кушылабыз. Картлыгыз иминлектә үтсен, балаларыгызның кадер-хөрмәтен тоеп, аларның янәшәсендә тагын узак еллар яшәргә язсын сезгә. Юбилейгыз уңаеннан котлау җыры сезнең тарафка юл ала.